Эфирда хабарлар программасы исәнмесез, студияда Оделия Бірханова. Район хуҗалыкларында кыр эшләре киң колач белән бара. Ул көзге культуралар күп еллык үләннәрне ашлама белән тукландыру һәм тырмалаудан башланды. Хәзерге көндә игенчеләр арпа чәчү белән мәшгуль. Зешикер агрофирмасы басуында эш барышын безнең төшерү төркемендә күзәтеп кайтты. Зешикер агрофирмасы кырларында махсус техника арпа чәче. 119 гектарлы басуда Амазон чәчү комплексы эшли. Туфракта дымбар чагында тиз арада башкарып чыгу өчен биредә мөмкинлекләр җитәрлек. Бу культура безнең агрофирмада 3600 гектар күләмендә каралган. Чәчү башкарылачак 3 DMC комплексы белән двухсменный режимда. Бөтен агрегатлар, механизаторлар белән тупланган. Чәчү орлыклар барысы да кайтарылган, әзер. Бүгенге көндә без 119 гектарлы басуда башладык чәчүне. Монда Камашевский сортлы арпа чәчеләчәк. Күп уңышлы, көн шартлары бик матур, җир әзер. Хуҗалыкта арпа барлыгы 3600 гектар мәйданда утыртылачак. Бөртеклеләрне чәчүгә 20 апрельдә керештеләр. Аграрийлар алдында чәчүне технологик таләпләргә туры китереп, вакытында сыйфатлы итеп башкару бурычы тора. Бу эштә 2020 елның кыр батыры булган Михаил Ермолаевка тиңнәр юк. Механизатор 9 сезоннан чәчү эшендә катнаша. В этом году у меня 9-я посевная. На данном поле сеем ячмень. По завершению посевной переходим на кырну заготовку. Чәчү эшләре белән бергә тырмалау, орлыкка горчица утырту да алып барыла. Авыл хезмәтчәннәре шулай ук терлек азыгы әзерләү өчен техниканы хәстәрли. Кыр эшләрен уңышлы тәмамлагач, традиция буенча авыл хуҗалык хезмәтчәннәре район Сабантуенда хөрмәтләнәчәк. Безнең механизаторлар язгы кешеләренә бик кызыксындыру чаралары таныштылар. Чөнки елдагыча инде Сабантуйда безнең 200-250 кеше сәхнәгә чыгарылачак. Аларга ким дигәндә 4-5 мең сум премия бирәчәк. Шулай ук кыр батырына безнең биреләчәк автомобиль, Лада Гранты. Оделия Бірханова, Александр Тимофеев, Юлия Казамарова, Зей хәбәрләре. 15 минутта солдат ризыгы. Районның 2-нче Бөгелдә авылында волонтерлар җыелып, хәрбиләр өчен коры ашлар, боткалар әзерлиләр. Ярдәмнең беренче партиясе тиздән махсус хәрби операция зонасына җибәреләчәк. Тиз пешерелә торган ризыкларны әзерләү барышы белән без дә танышып кайттык. Икенче Бөгелдә авылында яшәүче Татьяна Миронованың йорты аерым бер цехны хәтерләтә. Биредә изге күңелле хатын-кызлар җыелып, хәрбиләр өчен коры ашлар әзерлиләр. Хуҗабикәнең 2 улы да махсус хәрби операциядә. Алар китү белән тынычлап утырмый, ничек булса да ярдәм итү юлларын эзли башлый ул. С 3 февраля уже начали мы, так сказать, своей командой. Один ребенок у нас, вот почему наша команда называется «Няма от мамы», это назвал ребенок. Давайте, думали, как назвать нашу группу, и вот один ребенок предложил, а почему нельзя назвать вот так? Мы так и оставили. Үй тукмашы, харчо, рассольник, борщ, гөмбәле ашлар, ашларга өстәп коры сөт белән боткалар, үләннәрдән чәйләр дә әзерлиләр. Саны китсәң, тырыш ханымнар әзерләгән ризыкларның түре 10-га җыела. Барлыгы 5000-нән артык коры аш ясап, хәрбиләргә озатканнар. Моется, сушится, варится, опять промывается, потом сушится. Также картошка, также чистим, варим, остужаем хорошо, потом трем, потом сушим. И все, что есть, все проходит такую, обязательно проходит термическую обработку, обязательно. Атна дәвамында яшелчәләрне әзерләп, һәр якшәмбедә җыелышып коры массаны пакетларга тутыралар. Аш нәкъ өйдәгечә, ите дә бар. Аны да яшелчәләр кебек пешерәләр, ит тарткычтан чыгарып, махсус җайланмада киптерәләр. Бер пакеттан 6 савыт аш чыга. Коры массага кайнар су салып 15 минуттан әзердә була. Ярдәм итүчеләр арасында улдашлары гына түгел, Кәрәкәс, Искезей, күрше Әлмәт шәһәреннән кадәр кайтып булышучылар бар. Аларның һәр кайсын бер теләк изге гамәл берләштерә. На сегодня у меня никого нет. Мне хочется помогать. Душа просит. Соғыш башлануны бик авыр кичердек инде. Бер катна еладым. Аннан соң менә шушы эшкә кушылып киткәч, үземә ниндидер җиңеллек таптым. Ул бер кешесе дә юк, ничек бөтенесе безнең балалар индалар. Шуңа ярдәм итәсе килә.
Надежда Логинованың ире СВОда. Әлмәттән арлык кайтып, һәр ел сайын ул да игелекле эшкә кушыла. Каждые выходные приезжаю с города Альметьевска. Приезжаю к маме и помогаю сушильщицам. Вот, по выходным фасуем. Ризыклар килеп җиткән дигән хәбәр егетләрдән рәхмәт сүзләре изге күңелле ханымнарны куандыра һәм көч исти. Адилә Борханова, Юлия Казамарова, Зей хәбәрләре. Владимир Путин 2024 елны Россиядә гаилә елы дип игълан итте. Шул уңайдан районда күп кенә чаралар уздырыла. Алар барысы да гаилә кыйммәтләрен саклауга нигезләнә. Зейнең тату гаилә балалар бакчасында узган конкурста шуны раслады. Бу хакта тулырак киләсе сюжетта. Тату гаилә балалар бакчасында тәрбияләнүчеләрнең гаиләләрен күркәм чара берләштерде. Балалар һәм әтиәниләр үз осталыкларын һәр яклап әлеге бәйгедә сынадылар. Конкурс среди дружных семей в дружной семейке. Огромная благодарность семьям, которые, несмотря на занятость, напряженный график, житейские заботы, согласились и с готовностью откликнулись на наше предложение принять участие в конкурсе. Визит карточкасы биремендә һәр кайсы үз гаиләсе белән таныштырып, бәхетле мизгелләрен чагылдырган фотолар күрсәттеләр. 4 бала тәрбияләүче Шәйдуллиннар бәйгегә тулы составта килгәннәр. Алар һәр эшне дә бергәләп башкарырга тырышалар. Всегда уж нас объединяет везде помощь. Старший помогает в уборке, например, там муж помогает отвезти, привезти в садик бывает. Бәйрәмнең иң кызыклы өлеше әкияттән үзек сәхнәләштерү булды. Бер-бер артлы әкият геройлары булып киенеп чыккан балалар да әти-әниләрдә осталыкларын күрсәттеләр. Комиссаровлар гаиләсе дә бәйгегә ныклы әзерлек белән килгән. Гаилә кыйммәтләрен саклауда хөрмәтле әбиләренең дә ярдәме бик зур. Мондый конкурслар күбрәк оештырсыннар иде. Оештыручыларга бик зур рәхмәт. Мондый конкурслар бөтен гаиләләргә үрнәк булып торсын. Гаиләдә яратылып пешерелә торган ризыкларны да әзерләп килгәннәр. Бу өлештә дә аларның осталыгын жюри югары бәяләде. Бәйгедә катнашучылар шулай гаилә әлифбасы, гаилә гербын ясау, музыкаль бирем буенча да үз осталыкларын күрсәттеләр. Конкурсантларны таләпчән жюри бәяләде. Һәр катнашучы тәрбиянең гаиләдән килүен тагын бер кат исбатлады. Адилә Борханова, Юлия Казамарова, Зей хәбәрләре. Татарстанда ел башыннан 698 юл транспорт хәлакәте теркәлгән. Аларда 85 кеше хәлак булган һәм 859 кеше яраланган. Апрель аенда гына 17 кешенең гомере өзелә. Бу елда Зей районында 5 юл транспорт хәлакәте теркәлгән. Аларда 1 кеше хәлак булган, 5 кеше имгәнгән. Юллардагы фаҗигале аварияләрнең төп сәбәбе юл хәрәкәте кагыйдәләрен бузып каршы як полосага чыгу. Узган ялларда гына Зейдә машина йөртү таныклыгы булмаган егет аркасында юл транспорт хәлакәте булган. 20 сәгать 20 минутта Зей Бохара юлында Лада машинасының 18 яшьлек йөртүчесе куркынычсыз тизлекне сайламыйча идарәне югалта. Нәтиҗәдә каршы хәрәкәт полосасына чыкканнан соң машина юл кырыена төшеп китә. 18 яшьлек машина йөртүче белән бергә 15, 16 һәм 17 яшьлек 3 балык булмаган пассажирлар зыян күргән. Рульдә булган егетнең машина йөртү таныклыгы булмавы ачыкланган. Зей районы буенча дәүләт автоинспекциясе бүлеге башлыгы Рамил Гарифуллин әти-әниләрдән язгы, җәйге чорда аеруча балаларны контрольгә алуларын сорый. Киемнәрендә һәрвакыт яктылык кайтаргыч элементлар булуны таләп итә. Баланы юллардагы бәладән саклап калу өлкәннәрнең бурычы икәнлеген онытмаска кирәк. Юл иминлеге темасын дәвам итеп, 19 апрельдән 28-не кадәр Татарстан юлларында мотоцикл профилактик чарасы үткәрелә. Тикшерү барышында мотоцикл, скутер, мопед йөртүчеләр игътибар үзәгендә була. Инспекторлар юл хәрәкәте кагыйдәләрен бозуны тикшерәләр. Шулай ук саклану киемнәре куллану һәм куркынычсызлык чараларын исәпкә алалар. Балалар һәм яшүсмерләрнең әлеге транспорт түре белән идарә итү-итмәү дә игътибарга алына. Шуның белән бүгенгә хәбәрләр чыгарылышы тәмам. Мин сезнең белән сау булышам. Исән-имин булыгыз.